соңғы тапқыр безне өчен талаштык яки әйткәләштек. Тут монда сораулар талашу турында енді. Просто талашу кайратмыйбыз. Ну, менә талашу безнең андый теге менә крупный темага талашкан юк. Теге бер шундый серьезный. Соңгы тапкыр ул булды менә шундый менә бер мелочь, мен телефонны алмаштырдым. Телефонны алмаштырдым һәм шунда WhatsApp чатын күчерергә кирәк иде. Android'тан iPhone'га күчерергә. Бу кичә иде. Кичәге ситуация. Ул миңа теге түгел аңлатмады. Ул аны үзе күчерергә тиеш кич белән программа буенча. Android'тан iPhone'га бик авыр күчә инде. Анда, ну, практически невозможно. Ой, моны зак сөйләргә кирәк име, ләкин шулай туры килде. Мин аны үземнең iPhone'да ул WhatsApp чатны инде загружать итеп куйган идем инде. Оказывается, ярамаган. Чатлар не сохранить. Мен там резервное копирование ясадыңмы? Юк. Мен там ник сорамыйсың сен. В общем, миңа эләкте шуны үш. Да. Ну, в общем, соңгы әйткәләшү дә түгел инде, ул просто теге әзрәк на высоких тонах дип әйтик инде сөйләшә.